Ярдәм көтәм, Раббым, синнән, ярдәм көтәм. Шушы матур җомга көнендә йөрәгемә минем дава кирәк. Йоклый алмый чыктым бүгендә. Күзем ача алдым, рәхмәт, Раббым. Күңелемдә бар шул борчулар. Кешеләр михрбансыз ярдәм итми. Раббым булышмаса, кем чыдар? Ярый бер Раббым бар, киңәшчегә. Ярдәменнән беләм, калдырмас. Мине борчулардан йылып алыр. Хәсрәтләргә башны салдырмас. Җомга изге көн ул, мин яратам. Һәрбер аткан таңын, кояшын. Раббым яннарымда булган чакта. Җанда илаһи нур тиясын. Автор Гөлнур Галимова.